Qozan sili. Әдәби тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер біз сезнең игътибарга язучы Миргазиян Юнысның «Безнең иянкеләр астында иде» дигән әсәре буенча эшләнгән радио тамаша тәкъдим итәбез. Кыска вакытлы, һич көтелмәгән кайбер очрашулар да бик озакка хәтергә кереп кала икән. Ике генә тапкыр күргән бер карчыкны мин гомергә оныта алмам шикелле. Пароходыбыз Генуя портында торган чакта без Италиянең халык герое, Рязань тимерчесе Федор Полетаевның каберенә чәчәкләр куярга барган идек. Үзебез теләп түгел, мәҗбүри, пропаганда өчен куйдырталар иде чәчәкләрне. Урыс солдатының батырлыгын дөньяга таратыр өчен. Телисеңме, юкмы, барырга кирәк иде Генуя зиратына. Зират тау битендә. Өстә таулар. Алар Швейцарияга барып җиткәнче тезелеп киткәннәр. Зиратны төньяктан искән салкын җилләрдән саклап торучы тау сырты Канталупа бүре җыры дип атала. Галимнәр ачыкларлар әле татарлар белән борынгы римлеләрнең тотымнары уртак булуын. Кем башлап изгеләштергән бүрене? Безме, борынгы римлеләрме? Аста диңгез. Лигур диңгезен көньяктан Корсика һәм Сардиния атаулары каплап торганлыктан, монда давыл сирәк була. Генуяның атаклы Сталиена зиратына керсәң, тәэсирләнми чыга алмыйсың. Зираттагы мәрмәр һәйкәлләр дә кеше кайгысына кушылып елыйлар, вакланмаска, адәм баласына яшәргә өндиләр шикелле. Нигә кирәк инде мондай кыйммәтле матурлык? Үлгән кешегә нинди кабер дә барыбер түгелмени, ди кочегар Трак. Штурман Маркин аның фикере белән килешми. Надан кеше син, Трак. Кабер бизәү, кеше заты үлгәч тә кадерен югалтмый дигән сүз ул. Гуманизм кагыйдәсе җир йөзендә безгә кадәр яшәгән кешеләрне дә хөрмәтләргә куша. Адәм баласы исән чакта гына түгел, дөнья куйгач та бәясен югалтмый дигән сүз бу. Поэтан батырның каберендә яңа чәчәкләр бер дә бетеп тормый. Генуя портына якорь ташлаган һәр судны экипажы диярлек бу кабергә чәчәкләр салып китә. Советлар Союзыннан килеп, Италия азатлыгы өчен гомерен биргән бу партизанга Генуя халкы да ихтирам күрсәтә. Хәтта ваемсыз турист халкыннан да чәчәкләр булгалый. Кабергә чәчәкләр куйгач, бераз сүзсез калып тын гына басып тордык. Кая гына ташламый адәм баласын язмыш дигәнең. Кешенең теләк-хыяллары бер якта кала, ә вакыйгалар аны икенче якка очыртып алып китә. Язмыш дибез. Ә язмышны кем хәрәкәткә китерә? Хәрәкәткә китерүче көч каян туа? Җавап эзләп без Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәбез. Каберләр арасында йөргәндә сүзнең көче юкка чыга. Гади сүзгә сыймаслык тынгысыз тойгылар сырыша күңелгә. Шуңа күрәдер, чыгар юлга борылгач та без бик озак сүзсез атлыйбыз. Галерейны урап чыкмыйбызмы, ди Маркин. Андагы таштан ясалган кешеләрне күргәнем бар минем. Кайтыйк инде, ди кочегар Трак. Мәҗүси син, Трак. Кыргый кеше, диде штурман Маркин баруыннан туктап. Мондагы һәйкәлләрне күрер өчен культуралы затлар, акчаларын, вакытларын кызганмыйча, әллә нинди ерак илләрдән киләләр. Син үзеңнең каралыгыңа ябышып ятасың. Шәүләп
галерея буйлап һәйкәлләр арасыннан барабыз. Менә чалгы күтәргән скелет, үлем, яшь кызны алырга килгән. Кызның күзләрендә курку, ә күңелендә яшәү өмете, тереклекнең мәңгелегенә ышану. Максим Горький «Кыз һәм үлем» поэмасын шушы һәйкәл тәэсирендә язган диләр. Кочегар трак һәйкәлләргә карамыйча гына бара иде. Җилкәнле кимәгә баскан бер малай скульптурасы янына җиткәч туктап калды. Абдрахман Бәкирович, укыгыз әле, нәрсә язылган анда? Һәйкәлнең постаментына Таркваты Тассуның атаклы поэмасыннан 2 юл шигырь язылган иде. Кешенең гомере давыллы тормыш диңгезендә бер катрә генә, киләчәкнең иминлек китерүенә ышаныч кына саклап килә аны дип тәрҗемә итәм мин бу язуны. Ә мин аны диңгезгә батып үлгән малайга куелган һәйкәлдер дип уйлаган идем ди Трак. Бу егет аллегория белән исәпләшү вакланмый. Кул белән тотып карарлык нәрсәне генә сизә, аңлый ала. Трак галерея эченнән гамьсез генә бара. Ул тагын бер һәйкәл янына туктады. Бусы башкалардан үзенең натурализмга әйләнгән гап-гади чынлыгы белән аерылып тора иде. Һәйкәлнең тарихы булай икән. Бер карчык гомер буена Генуяның Гарбо исемле ярлылар кварталында вак-төяк нәрсәләр сатып, үзенә һәйкәл салдыру өчен акча җыйган. Ләкин җыйган акчасы барыбер монументка җитмәгән. Калган өлешен Рим папасы түләгән. Шул карчык һәйкәленә карап торганда, безнең янга өлкән яшьләрдәге бер хатын килеп туктады да, кулын силти-силти бездән нәрсәдер сорый башлады. Аның артыннан шулай ук нигәдер бик борчылган яшь кенә бер ханым да килеп кушылды. Итальянча сөйләшә беләсезме? Әйе. Ни булды сезгә? Улыбызны югалттык. Мин аның сүзләрен иптәшләремә тәрҗемә иттем. Әйдәгез, эзлибез, диде Маркин. Югалган малайның исемен сорап белгәч, шушы һәйкәл янында очрашырга сүз куештык та, өчебез 3 якка таралдык. Петро! Сүзенең азагында хатынның тавышы үксегән кебек ишетелә. Тыныч зиратта бу тавыш бигрәк тә аяусыз, каты яңгырый. Тик хатынның эндәшүенә каршы бер кем җавап бирмей. Каберләр тын, тирән тынлык чорнап алган зиратны. Кайдадыр шикерткә чырылдаган сыман тавыш ишетелеп китә китүген, ләкин нигәдер бу тавыш тынычлыкны бозмый. Киресенчә, бөҗәк тавышы зиратны табигыйләндерә, мәңгелеккә бәйли. Йоклыйлар астагылар. Өстенлек тә кирәкми аларга. Ыгы-зыгы өстә, җирдә калган. Мал да, дан шөһрәт тә, өстенлек тә кирәкми аларга. Йоклыйлар, тыныч, мәңгелек куйнында. Аларның йокыларын яшел кипарислар, мәрмәр ташлар саклый. Ресаржименты хәрәкәтенең юлбашчысы Мадзини мавзолеена менә торган юлга чыккач, нарат шикләвекләре җыеп йөрүче бер малайны очраттым. Пьетро! Синең исемең Пьетромы? Дип сорыйм аңардан итальянча. Әйе. Ә сез мине каян беләсез? Әйдә әниең янына, ул сине эзләп йөри. Малай карыша. Кулымнан тотып алып бара башлагач, еларга ук тотынды. Елеп кулны тешләргә тели. Мин аны күтәрәм дә, теге крендель сатучы карчык һәйкәле янына табатлыйм. Галерея янында безне карчык куып җитте.
Пьетро, балам. Карчыкны күргәч, малай җиргә сикереп төште дә, аның итәгенә барып ябышты. Нәни разбойник, дим карчыкка малай турында. Ул дәшми. Итальянча сөйләшә беләсезме? Белмей, ул грекча гына сөйләшә белә. Карчык малайдан нәрсәдер сорый. Ә сез кем соң? Мин диңгезче Пьетро, Советлар Союзыннан. Ай, русский, да. Ай, я русский понимать мало-мало. Откуда вы знаете по-русски? Ай, моя извращей, давно извращей. Әлеге таныш акцент яшен тизлеге белән татар авылы картларының русча сөйләшүләрен хәтерләтеп җибәрде. Әби, сез татар түгелме? Татар. Эй, Ходаем. Әллә саташам инде. Татар мин, татар. Карчык бөтенләй югалып калды. Ни әйтергә, нәрсә эшләргә белми. Хәлсез куллары белән күлмәк итәген сыпыра. Эй, Ходаем. Эй, Ходаем. Әби, сез ничек монда килеп эләктегез соң? Язмыш улым, язмыш. Әйтмә инде. Эй, Ходаем. Карчыкның күзләреннән ике бөртек яшь тәгәрәп чыкты. Аннары җыерчык буйлап битенә таралды. Пьетро аптырап калды. Аңлашылмый торган телдә сөйләшүебез ошамады аңа. Әбисен читкә сөри башлады. Әйтмә инде, улым. Әйтмә. Мин Карамалыныкы, Самар губернасыннан. Әби, хәзерге Татарстандагы Карамалы булса мин аны беләм. Безнең Караярдан 20 чакрым гына. Мин, әби, үзем Баулы районыннан. Рәхмәт төшкере. Без Бөгелмә иязендә тора идек. И Ходаем, и Раббым. Шулай сөйләшеп торганда, Маркин белән тракта әйләнеп кайттылар. Югалган малай шушы шпанамыны инде ди трак Пьетрога күрсәтеп. Әйе, шушы мин әйтәм. Малайның әбисе минем якташ булып чыкты бит әле. Әби, сау булыгыз. Без вахтыга ашыгабыз. Безнең пароход Лантерна маягы янында гына тора. Эфиопия причалы. Вактыгыз булса килеп чыгыгыз, яме? Без киттек. Рәхмәт улым. Бик зур рәхмәт. Үзегез кунакка килегез, улым. Кызымның торуы Систри дигән җирдә. Грамши урамы 14нче ел тратория янында. Саубуллашып, 100 метр чамасы киткән идек, карчык кулын болгый-болгый арттан килә башлады. Улым! Карабыгызда туган җир туфрагы юкмы? Иснәп кенә тотар идем. Пароходта туфрак булмый инде ул. Кайдан аласың аны? Юк, туктале. Пожар сүндерү өчен тота торган ком искә төште. Табарбыз, әби. Килегез, кил. Кирәк кадәр алып китәрсез. Ай, рәхмәт, улым. Ай, рәхмәт. Икенче көнне айлык отчетны төзеп утыра идем. Телефон шалтырады. Вахтадагы штурман тыңлый. Габдрахман Бакирович, ниндидер карчык пароходка керергә тели. Biraz русчада сөйләшә белә кебек үзе, ләкин нәрсә сораганын аңлап булмый. Минем каютыга затыгыз, яме? Буфетчы хатынга шалтыратып, чәй китерергә кушып кына өлгергән идем, ишектән кичәге карчык килеп керде. Әйдә, түрдән узыгыз, әби. Исән улым,
Рәхмәт. Шушында гына утырып, дуа кылып алыйм әле. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Бүлмәң бик әйбәт икән. Кыйммәтле җиһазлар. Син башлыкмыни, улым? Шулайрак. Яшь чагында бик шибәр булгандыр бу карчык. Әле дә хәрәкәте салмак, гәүдәсе җиңел һәм килешле. Коңгырт кара күзләрендә элекке шаян ычкыннар урынында аналарча кайгыртучан сөйкемлелек. Әби, пароходта туган ил туфрагы юк икән. Икенче килүдә алып килермен, яме? Без монда килгәләп йөрибез. Хәерле булсын инде. Саклап кына тотармын дигән идем. Бүген төне буе карамалымны күреп саташтым. Авылыгызны һаман онытмагансыз икән. Кая инде, онытады. Картайган сайын ныграк җирсендерә. Безнең иянкеләр астында иде. Тәрәзәдән карасаң, ык тугайында аппак булып шымырт чәчәк атар иде. Анда кирне һаман бәләкләп шәйкыйлар мәле? Белмим, әби, белмим. Ял вакытларында бер дә күргәнем булмады. Мин бит үзем Одессада яшим. Инде 3 ел туган авылыма кайтканым юк, әби. Бәләк тавышлары су буеннан моңлы булып яңгырый иде. Язын сабан туена җыенга, көзен казымәсенә җыелайдык. Ибүрәнәләрен ички яктан кырып юа идек. Гәрәбә шикелле сап-сары булып китә иде. Ходаем, ничек үлмәдем икән бу кадәр сагынуымнан? Буфетчы хатын каютага чәй кертте. Ашап кына чигез әле, әби. Бу икмәк бәлки ак буйларында, безнең туган җирләребездә үскәндер. Ашап кына чигез әле. Карчык ашавыннан шып туктады. Уйчы белә тамак астын уа. Иреннәре дерелди. Нидер әйтергә тели, ләкин авызыннан сүзе чыкмый. Әби, нигә ашамыйсыз? Рәхмәт, улым. Бу сыныкны тийнем әле. Әби, сөйләгез әле. Ничек бу илгә килеп чыктыгыз сез? Әйтмә инде, улым. Ходай Тәгалә шулай язгандыр инде. Ирем сатучы иде. Карамалыда кибет тота идек. Революция чыккач, Кырымга киттек. Анда иремнең кардәшләре бар иде. Кырымга большевиклар килә дип ишеткәч, Истанбулга күчеп килдек. Анда да танышларыбыз бар иде. Төрек җирендә сәүдәләр уңмады. Грециягә килдек. Грециядә ачлы туклыгына яшидек. Бәхетсезгә җил каршы дигәндәй, сугыштан соң ирем үлеп китте. 2 кызым, 1 улым белән тол калдым. Улы кызым Әмирик кешесенә кияүгә чыкты. Башта бай тату яшибез дип язган хаты килгән иде. 3 ел инде хәбәре юк. Кешесе монда, Генуяда. Ире диңгездә йөзә. Елына 1-2 мәртәбә кайтып күренгәли. Әллә бар, әллә юк. Карамалымны сагынам. Үләм инде, улым. Җирсенәм. Карчыкның күзләреннән чыккан яшь бөртекләре җыерчык буйлап битенә ага. Иреннәре дерелди. Үзе бармаклары белән яулык өчен бетерә. Карамалымны сагынып еласам,
Kızlarım aşulaнаlar. Туган илне белмиләр бит алар. Берсе төрек шигендә, икенчесе Грециядә туды. Малаем татарча белә иде. Инде елдан артык хәбәре юк. Бергә заводта эшләүче эшчеләрне хуҗаларга каршы кытырта дип үтермәгә яптылар. Авылда минем әткәй калган иде. Исән микән? Безнең янг астында иде. Ык яры буенда. Янклар төбендә иде иебез. Карамалыда. Елама бей. Елама. Безнең консулга язарга кирәк. Бәлки кайтырга рөхсәт итәрләр. Ирем мәрхүм исән чагында язып караган иде. Эш чыкмады. 20-гә эләккән тузганактар шикелле таратып ташлады безне язмыш. И Раббым, иебез генә исән микән? Иянкеләре аларны кисмәделәр микән? Шаулап үсәләр иде, революцияга хәтле. Әби, ялга кайткач, Карамалыга барып сораштырырмын әле. Әтиегезне исемлиде соң? Шәмсулла исемле. Шәмсулла. Сатучы Шәмси дип йөртәләр иде. 2 энем, кияүдәге бер сеңлем бар иде. Алар исәннәр микән? Бик нык кырдылар бит кешене. Байларны бетерәбез дип. Алар турында да белешеп карармын, әби, борчылмагыз. Без Генуяга еш йөрибез. Италия белән илебезнең мөнәсәбәте яхшы бит. Белешермен. Минем сүзләремә карчык бик үк ышанып та бетми кебек иде. Әллә күп еллар өметсез яшәгәнгә, бу хәлгә күнегә алмый иде ахры. Ул сүзен дәвам итте. Мин бит монда кунакта гына. Сагынуыма чыдый алмыйча кызым янына килдем. Үзем улым белән бергә Ливадия шәһәрендә тора идем. Аны төрмәгә япканчы. Хәзер инде күке шикелле шит уяга кунып йөрим. И Худая, саксыкларга әйләнеп биттек инде. Карчык тагын бераз зарланып утырды да кайтырга җыена башлады. Ишек тоткасына ябышкач, кинәт кенә маңгае белән ишек яңагына терәлеп, үксеп елый башлады. Ходаем, алып кайт син мине, улым. Кая булса да яшер. Нинди җәзага да риза. Алып кайт. Карамалымны күрәсем килә. Ак буен, иянкеләрне, карга тавышларын ишетәсем килә. Бәләкләп киршәй кылган тавышларны. Алып кайт, яме. Калдырма монда. Карчыкны тынычландырырга тырышам. Консуллыкка язарга да вәгъдә бирәм, ә ул тыңламый. Һаман елавын дәвам итә. Без булмаса да, иянкеләребез исәндер әле. Алып кайт, яме. Кайтсам, ичмасам, туган илемдә үләр идем. Сиякләрем туган ил туфрагында ятар иде. Монда бит кабер казырлык туфрагы да юк. Җирегел таш. Алып кайт, улым. Алып кайт, яме. Траптан төшкәч, карчык озак итеп пароходка карап торды. Бераздан аның ябык гәүдәсе маяк астындагы кыя артына китеп күмелде. Кич белән бик озак йоклый алмый яттым. Төшемдә әни карчыкны күрдем. Уянгач,
Әнием ялгыз булса да, туган илендә яшияле дип куанып куйдым. Без дә бит шулай таралып беттек. Кайсыбыз кайда? Нигә туган җирдә генә яшәп булмый икән ул? Нинди көч гаиләләрне шулай туздырып, туганнарны әллә кайларга таратып ташлый икән? Татар кешесе үз иркеннән китми бит туган җиреннән. Татарлар туган туфракларыннан бәхет эзләргә китәләр. Туган нигезендә бәхеткә ирешеп булмый микәнни? Кая киткән татар яши торган җирдәге бәхет? Кем куган аны? Нигә? Иртәннән бирле башым авыртып тора иде. Шуңа күрә бераз йөреп кайтым дип шәһәргә чыктым. Колумба йортына, Паганини музеена кергәнлектән төштән соң гына кайтылды. Теге карчык тагын пароходка килгән иде. Полисмен кертмәде, куып җибәрде дип каршы алды мине вахтада торучы матрос. Кайчан килгән иде? Иртүк, сезне көтеп көн буе причалда утырды. Әле яңарак кына куып җибәрделәр үзен. Кич белә пароходны тия бетерделәр. Сәгать кичкунда якорны күтәрдек тә кайту ягына юнәлдек. Тәүлек ярым дигәндә без Мессина бугазында идек инде. Лигурия һәм Тиррен диңгезләре безне тыныч кына үткәреп җибәрде. Иония диңгезе вак, җитез дулкыннар белән каршы алды. Ә кичкә таба җил көчәйгәннән көчәеп давылга әйләнде. Дулкыннар гөрселдәп пароходка ташланалар. Җил рыжгыра. Тирә-як су тамчылары белән тоташ томанга әверелгән. Җир белән күкне айырып булмый. Диңгез өстендә ак яллы шашкын дулкыннар куышып йөри. Һавада су тамчылары оча. Пароход калтырый, менә-менә таралып китәр кебек тоела. Металл тавышы чыгарып, мачталар ыңгыраша. Мин вахтымны тапшырып, ял итәргә яттым. Карап янтайганда, караваттан тәгәрәтеп төшерә. Диванга күчәм. Өстәлдәге әйберләр шапылдап палубага кыйыла. Аларны җыеп, рундукка тутырам. 4нче трюм капкачының резинкасы бик тузган иде. Трюмга су үтмәсә генә ярар иде дип уйлап ятам. Төшеп тикшерер идең, палубага чыгып булмый. Палуба өстен дулкын ялый. Чыгу белән дулкын юып алып китүе дә мөмкин. Идәндә унап яткан телефон трубкасын күтәреп, вахтадагы механикка шалтыратам. Лиаль насуслары төзекме? Төзек, Абдрахман Бәккерович. Сәгать механизмы кебек эшли. Вакты белән насусларны җибәреп, суны суыртып торыгыз, яме? Лиальләрне үлчәп булмый. Гарламиналар су астында. Тыныч булыгыз, Абдрахман Бәккерович. Тыныч булыгыз. Суыртып торабыз. Пелопоннес ярыматауының көньягышын, Малея борыннан үткәч, шторм бераз басыла төште. Матапаннузап Игей диңгезенә чыккач, вак, хәлсез дулкыннар салмак кына тәгәриләр иде. Ә Мәрмәр диңгезе безне мәрхәмәтле тыныч штиле белән каршылады. Карапка жан керде. Шторм алып килгән зыяннарны тикшерергә тотындык. Мин кесе фонарын алдым да трюмнарны тикшерергә киттем. 1нче трюм кып-коры иде. 2нче трюмга да су үтмәгән. 3нче трюм дымлырак, ашып җилләтергә туры килер. Безнең йөк юышны яратмый, бозылуы бар. 4нче трюмга төшү белән аягым юышка батты. Күңелем сизгән икән. Хәзер үк менеп, капитан белән киңәшергә кирәк. Диңгез протесты язмышы булмас. Күпме юышланды икән. Буйдан буйга әйләнеп чыгыйм әле дип йөк өстеннән атлап киттем. Трюмның койрык ягы почмагына җитеп борылып килә генә башлаган идем, аягым бер йомшак нәрсәгә басты. Фонар белән яктыртып карадым. Нәрсә бу? Кеше түгелме соң? Иелеп капшап карадым да, тораташ булып урынымда катып калдым. Тәнемә шымырдап ток йөгергәндәй булды. Аркама салкын тир бәреп чыкты. Мәйет. Тәне кап-каты, салкын. Рубкага ничек менгәнемне сизми дә калдым.
Җыелып төштек тә трюмга люстра астык. Мәйтне күтәргәч, тагын бер мәртәбә ток суккан кебек сиздем үземне. Генуяда очраткан теге татар карчыгы. Әллә тынып бетеп, әллә штурм вакытында шайкалуга йөрәге чыдамыйча үлгән мискенем. Мин биргән ипи сыныгын учына йомарлап тоткан. Күрәсең, безнең пароход Генуяда соңгы кичне торганда, карчык вахтадагы матросның Швартов бауларын карарга киткәнен сагалап торып, пароходка кергән. Сиздерми генә палубага үтеп, трюмга кереп яшеренгән. Без аны Феодосия портында соңгы юлга озаттык. Мәрхүмә үзенең теләгенә иреште. Аның сөякләре бабаларыбыз яшәгән туган ил туфрагында ята, Кырым җирендә. Сез язучы Миргазиян Юнысның «Безнең өянкеләр астында иде» дигән әсәр буенча эшләнгән радио тамаша тыңладыгыз. Рольләрне Флора Хамитова белән Тәлгать Хамматшин башкарды.